туган телегезне, балаларның туган телен ничек итеп яздырдыгыз? Татар баласы, да. Туган телене ничек итеп? Родной язык, ну, урыста яздык, да. Индира Фәрхетдинова җанисәп вакытында туган телен рус теле дип күрсәткән 940 мең татарның берсе. Ул Магнитогорскида яши. 6 яшькә кадәр татарча гына сөйләшкән. Тора бара җуелган. Многие дети больше предпочтения отдавали русскому языку, хотя и вырастали в традициях татарской национальности, татарского языка. Но это не значит, что если ребенок не владеет татарским языком, он не татарин. У него это заложено в крови. Бүген Россиянең бик күп төбәкләрендә яшәүче шактый татарлар үз туган телен белми. Бу безнең бүгенге чынбарлык. Есть строчка в переписи населения «Родной язык». 90% татар, которые проживают в городе, запишут как русский родной язык. Потому что знание языка как бы очень плохое. Әйе, аларның намусы чиста, чөнки ничек бар шулай яздыралар. Нәтиҗәдә җанисәп безгә телен белмәгән 1 миллион кешене ачып салды. 2010 елда андыйлар 4 миллион 200 меңләп булса, хәзер 3 миллион 200 меңгә калган. Шихабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты галимнәре уздырган социологик тикшерү күрсәткән. Соңгы 2 дистә елда татарларга үзләрен татар дип санау өчен тел белү мөһим түгел икән. Әгәр 90нчы елларда милләтнең төп күрсәткече тел булса, хәзер галимнәр бу төшенчәнең урынга калуын күргән. Наши последние исследования показывают, что вот эту позицию сегодня выбирают лишь 75-80% татар. То есть примерно 15-20% снизилось число тех, кто считает татарский язык в качестве маркера татарской идентичности. Бу якут, чуваш, марый һәм башка милләтләргә дә карый ди галимнәр. Бу күренешнең берничә сәбәбе бар. Бында дәүләтнең дә сәясәте бик зур, чөнки безнең мәктәпләр татар телен һәм башка милләтләрнең телләрен өйрәнмәгәч, балаларда русча сөйләшә башлады. Милли мәгариф системасы. Россия төбәкләрендә төп фәннәр татарча укытылган милли мәктәпләр юк диярлек. Алар Татарстанның үзендә генә берән-сәрән сакланган. Казанда барлык фәннәрдә татар телендә укытылган бер мәктәп кенә бар, икенче татар гимназиясе. Татарлар күпләп яшәгән Россиянең башка төбәкләрендә милли мәктәпләр калмады диярлек. Карар кабул ителсен иде. Татар авылларында ул башка милләтләргә дә кагыла инде. Бөтен предметларны үз телендә укытырга мөмкинчелек булсын иде. Ул вакытта гына минемчә телне саклап калып була. Элек татар интеллигенциясе авылда әзерләнгән. Бүген көндә авылда яшьләр китә. Димәк, интеллигенцияның тамырлары да бетә дигән сүз. Җанисәп күрсәтте, халкыбызның күпчелеге 67% шәһәрдә яши. 40-50 елларда киресенчә булган. Ул чакта милләтне авыл яшәткәндә, шәһәрдә татар башка милләтләр белән кушыла. Я женился на русской. Мой сын женился на русской. Понимаете? Вот я говорю, что вот это постепенное ассимилирование, вот вхождение в это все. Россиянең татарлар яшәгән бик күп төбәкләрендә катнаш гаиләләр күп. Алар өйдә татарча сөйләшми диярлек. Шуңа күрә мөхит кирәк, мәктәп кирәк. Мы планируем открыть начальную школу татарского языка, чтобы у нас дети не забывали родной язык, культуру. Ил шәһәрләрендә башлангыч мәктәп ачып, татарча укытып, үзләре сөйләшә белмәгәнне оныкларына булса да өйрәтү уе белән тырышып йөрүчеләр бар. Россия төбәкләрендәге татар авылларында татар теле һәм әдәбияты азмы күпме укытыла әле. Ә менә зур шәһәрләрдә бу юк дәрәҗәсендә. Әйтик, Магнитогорскиның Новостройка бистәсендәге 31-нче мәктәптә татар теле атнага бер тапкыр факультатив буларак керә. Аны да әти-әниләр мәктәп җитәкчелеге белән бик күп кенә сөйләшүләр алып барганнан соң бик авырдан гына оештырганнар. Бу эшне татар җанлы Рәис Шайдуллин башлап йөри. Әти-әниләрдән гаризалар җыя. 50 гаиләдән 15-генә гариза язып, баласын татарча укытырга ризалык биргән. Алар бит миңа шулай әйтәләр. Нигә кирәк өйрәтергә? Менә була татар телен белеп, кая ул керәлә укырга, кая ул керә эшкә, кая ул куллана шул татар теле белән дип. Хәзер бер кая ул тел кирәкмәс дип, нәрсә бирә. Менә шундый узын һәм катлаулы чыл бар. Милләтне саклау өчен тел кирәк, телне белү өчен милли мәктәпләр, мәктәптә бала укысын өчен әти-әниләр теләге. Ә ул теләк бармы соң? Менә Чувашиянең Шыгырдан авылы, 6 меңләп татар яши, 2 бакча, 2 татар мәктәбе эшли. Ни гаҗәп, кайбер әти-әниләр балаларын күрше авылдагы рус мәктәбенә бирә икән. Ничә елдан бирле ОГ проблемасы булганга күрә, әти-әниләр күбесе биргә тырыша балаларын рус мәктәпләренә. Чөнки имтиханнарны биргә бик авыр. Телсез милләт буламы? Бүген әйе була дип әйтүчеләр 1 миллион кешегә җитте. Ул Россиядә яшәүче татарның 4тән 1 өлеше диярлек. Минемчә, туган телебез милли ан өчен төп
баш негіз булып тора. Туган телне яратмыйча, бу милли анны сакларга бик авыр. Тел бит үзе бер хазина ул. Тел ул үзе бер тарих. Ул халыкның мәдәни, цивилизацияле үсешнең казанышы ул. Тел югалгач, халык та югала дигән сүз бит инде ул. Әгәр дә аның ул бер көндә әлбәттә бетми. 10 көн, бәлки 50-100 елдыр, ләкин ул бетүгә таба бара. Халык сакларга тиеш. Ул бит үзебезнең хазинабыз. Бу 1 миллион күрсәткәнчә хәзер үзе татар телендә сөйләшмәгән әти-әниләрнең балалары үсеп җитте. Олылар сөйләшмәсә дә ана телен аңлый әле, ә менә яшьләр ни аңламый, ни сөйләшми, һәм аны гомумән кирәк дип тә санамый. Шунысы белән бу хакыйкать үтә дә куркыныч. Фәйрүзә Мәҗитова, Инзилә Хөсәенова, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы.